Али бин Аби Талиб, Пeygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin туғаны, аның улының Хусейн радиаллаху улы Зайнуль Абидин, шулай Ғали исемле бір табиин һәм дә ислам динебездә зур галимнәрдән, фикер иялебездән әйтеп куя: Зайнуль Абидин. Изге эшләрне үтәгән вакытта кешеләр өч төргә бүленә. Һәм дә аларның гамәлләре бөтенесе Аллаһ белән кабул була. Беренче дәрәҗәдә алар шулар кайсылар Аллаһка гыйбадат кылалар кул шикелле. Аларны чылбыр белән тартып китергән рәвештә. Ул үзен мәҗбүр итә Аллаһка гыйбадат кылырга. Һәм дә үзне ул Аллаһ каршында ничектер бер инде йөкләмә рәвешендә гыйбадатын үти. Ул кул шикелле үзен тотады Аллаһ каршында. Һәм дә һичшиксез ул әҗр саваплы. Икенче дәрәҗәле булган кешеле булып тора, ул тәҗир, сату алу эшендә булган кеше шикелле, сәүдәгәр. Ул үзен вакытын, үзен көчен, мал-мөлкәтен ислам диненә, изге эшләргә сала, ни сәбәптән? Чөнки ул өмет итә шуның белән җәннәтне сатып алырга. Шунлыктан кадерле җәмәгать, ул изге эшләрдән булып тора. Куръани Кәримдә дә Аллаһ Субханаһу тәгалә сыйфатлый, бар шундый халык ди, кайсылар үзенең җанын, тәнен, малын Аллаһка сата һәм Аллаһ аларга кайтара җәннәт белән ди. Ягъни бар шундый кешеләр, кайсылар үзен тота сәүдәгәр шикелле. Мин Аллаһка бирдем, Аллаһ тәгалә миңа әҗр савабы бирә. Ул җәмәгать шулай ихласлык дип атала. Әлбәттә, ни сәбәптән? Чөнки ул үзенең тотып карарлык акчасын тапшыра бит. Ул үзенең көндәлек вакытын тапшыра бит. Шул әйбергә кайсы киләчәктә генә, ахирәттә генә әҗр савабын күрәчәк ул җәмәгать. Һәм дә бу дөньяда хәтта ул өмет итсә, мин садаканы бирдем, Аллаһ тәгалә ризыгымда бәрәкәт үстерәчәк, зарплатам үсәчәк, балаларым сәламәт булачак, эшем уңачак дигән вакытта да җәмәгать ул һичшиксез шулай ихласлык дип атала, чөнки ул ышана, Аллаһ бирүче дип. Һәм дә бар өченче төр халык, алар шакир. Ягъни Аллаһ тәгаләгә шөкер кылучылар. Шундан бер хадисне искә төшереп була, ничек Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям төннәре буе гыйбадат кылган вакытта аның хатыны Гайша күреп сорый: "Я Расулуллаһ, я Аллаһның илчесе, шуныңда Аллаһ тәгалә синең бит инде хаталарың, гөнаһларың бөтенесен гафу итте. Ни сәбәптән син үзең шул хәтлек җәфалыйсың? Ислам динендә әле генә булган кардәшләребезне күрсә, кайры вакытта әти-әниләре аларны жәлләп әйтәләр. Ни сәбәптән син шул хәтлек үзеңне җәфалап, иртәнге намазга да басасың, ястү намазына да мәчеткә барасың дип әйтүчеләр дә була бит. Шул вакытны Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям җавап кайтара: "Афала ухиббу ан якуну абдан шакура." Шунлыкта Гайша, мин Аллаһ каршында шөкерле бәндәләрдән буласы килә дип әйтеп куя. Ягъни Аллаһ каршында рәхмәтле бәндәләрдән буласы килә дип әйтеп куя. Ул Пәйгамбер инде җәннәткә дә ирешкән, Аллаһның вәгъдәсе дә бар. Барча хаталары да гафу ителгән. Ләкин дә менә шушы нигъмәтне, иман нигъмәтен, җәннәт нигъмәтен нинди Аллаһ Тәгаләгә дәрәҗәсен биргән бу дөньяда һәм ахирәттә аны танып Аллаһка гыйбадат кылган. Бар шундый төр гыйбадат һәм дә мусламаннар кайсылары инде Аллаһның рәхмәтләрен танып намазга басалар. Аллаһның рәхмәтен танып, күреп, уразасын тоталар. Алар бу дөньяда да һәм дә ахирәттә дә хәтта җәннәт турында онытып җибәрәләр гамәл турында. Ләкин алар Аллаһка карата ишкерсез үзенең рәхмәтен һәм дә шөкерен җиткезергә тырышалар. Кадерле җәмәгать, менә ни хәтлек менә шушы ихласлыкның бу төрле яктан карарлык бер мәсьәлә икән.